Яңалыклар чыгарылышы үз эшен башлап җибәрде. Студияда Алина Валиева. Исәнмесез? Балалар шифаханасы һәм 5-нче хастахана төзелешләре Бердәм Россия праймеризы барышында тагын инде темалар турында фикер алыштылар. Буяулар купкан, тәрәзәләр һәм плиткалар ватылган. 340 йортта яшәүчеләр үз подъездларының торышыннан канәгать түгел. Юлны чыгу куркынычсыз, шәһәргә керү юлында урнашкан җәяүлеләр өчен җир өсте кичү төзелеше дәвам итә. Соңгы тәүлектә Татарстанда яшәүче 30 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Мишалда узган тәүлектә коронавирусның тагын 7 яңа очрагы теркәлде. Шулай итеп 25 майга Татарстан буенча коронавирус белән авыруның барлыгы 21298 очрагы билгеле, аларның 18209 терелгән, 28 узган тәүлектә. Башкарма комитетінің медицина кабинетында коронавирус инфекциясына каршы вакцинация дәвам итә. Шушы көннәрдә вакцинацияләнүчеләр арасында Мишаллы мэры да бар иде. Наил Мәхдиев Спутник V вакцинасының беренче компонентын алды. Вакцинация алдыннан ул стационар мөдире, сугыш ветераннары госпиталенең гериатр табибыннан консультация алды. Шулай ук стандарт медицина тикшерүе узды. Исегезгә төшерәбез, моңа кадәр вакцинаның беренче компонентын мэр урынбасары Ирина Сагыйдуллина, башкарма комитеты җитәкчесе Фәрит Салахов, аппарат җитәкчесе Гөлнара Әхмәтова алды. Моннан тыш Роспотребнадзорның Чаллыдагы территориаль бүлеге җитәкчесе Илгизәр Бариев һәм башка җитәкчеләр дә коронавирус инфекциясеннән вакцина ясатты. Шәһәрнең сәламәтлек саклау өлкәсе перспективалары, балалар шифаханәсе һәм 5-нче хастахана төзелешләре Бердәм Россия праймеризы барышында әлегә һәм башка темалар турында фикер алышында. Тулырак Лилия Гатина материалында. 2024 елда Чаллыда балалар шифаханәсе төзү планлаштырыла. Яңа медицина учреждениесе барлыкка килү турында Республика Дәүләт Советы депутаты Геннадий Глушков белдерде. В соответствии с республиканской программой у нас принято решение о строительстве на вашей территории, по-моему, 35-й микрорайон, детской поликлиники. И ведется реконструкция сосудистого центра республиканского и отделения, как первичное звено сосудистой хирургии на базе 5-й городской больницы. Медицина мәсьәләләренә һәм сәламәтлек саклау системасына Дәүләт Думасы депутаты Айрат Фәррахов та зур игътибар юнәлтте. Ул билгеләп үткәнчә коронавирус әле тәмамланмады. Депутат гериатрия кабинетлары эшчәнлеген үстерүне тәкъдим итте. Мы не можем соревноваться в огромном объеме только высокотехнологичных операций. Нам нужно этих людей поддерживать уже после технологичных операций. Ваше направление получит серьезную поддержку, я уверен в этом. Дәүләт Думасы депутаты Альфия Кагогина барлыкка килгән объектлар турында искә төшерде һәм яңа 5-нче шәһәр хастаханәсе төзелеше турында сөйләде. Работу мы начали. Работа эта идет. Несколько встреч, в том числе и в Федеральном министерстве, с курирующим заместителем министра здравоохранения Российской Федерации мы привлекли. В ближайшие 3-4 года этот проект реализуем. Во всяком случае, мы точно кинем на это все свои силы. Төр очрашулар кандидатны лайыклымы икәнен аңларга һәм элемтәләр урнаштырырга мөмкинлек бирә дип билгеләп үтте депутатлар. Бердәм Россиянең Россия Дәүләт Думасына алдан тавыш бирү кампаниясе 24-сеннән 30 майга кадәр дәвам итә. Лилия Гатина, Айдар Мусин, яңалыклар. Буяулар купкан, тәрәзә төпләре шатнаган һәм плиткалар ватылган. Төзекләндерүне кайчан көтәргә? Әлеге сорау белән Чаллы кайнар элемтәсенә 340 йортында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Алар үз подъездларының торышы белән канәгать түгел. Биредә яшәүчеләр белдергәнчә, алар идарә итү компаниясенә берничә тапкыр заявка калдырган, ләкин хәл һаман да үзгәрешсез. Подъездның торышы 343 йортында яшәүчеләрдә сорау тудыра. Аларның акчалары кая китә? Чаллылар белдергәнчә, бирдә төзекләндерү эшләре соңгы тапкыр 6 ел элек булган. Хәзер инде аннан бары тик хатирәләр генә калган. Аларны подъездга керү юллары, баскыч майданчыклары борчый. Тәрәзә төпләрендә ярыклар барлыкка килгән, диварларда буяулар купкан, урыны белән күгәрек барлыкка килгән. Торба үткәргеч системасы да начар эшли. Ну, конечно, очень некомфортно. Вон стены все облуплены, краска облуплена. Ну, а что сделаешь, когда ты ремонт? Так-то чисто у нас, самое главное чисто. У нас убирается регулярно. Бирдә яшәүчеләр арасында идарә итү компаниясеннән агымдагы төзекләндерү эшләрен көтүп тормаучылар да бар. Мәсәлән, Чаллылы үз фатиры ишеге каршында плитканы үзе ябыштырган. Капитальный ремонт делали, вот так только делали подъезды. Уже она давно крошится, не знаю. И вот так эти плитки я сама сделала, вот
тут есть ведь, вот как будто считается капитальный ремонт. Капитальный ремонт у нас это канализационные трубы не меняли. Каждый вот затопляет. Баскыч майданчыкларында һәм кирү юлларында төзекләндерү эшләре үткәрелерме? Әлеге сорау белән без Жилком сервис идарә итү компаниясенә мөрәҗәгать иттек. Белгечләр аңлатканча, 3:43 йортында төзекләндерү 2022 елда планлаштырылган. Хәзерге вакытта комплекста безнең ишегалды программасы буенча төзекләндерү эшләре бара. Подъездларга ремонт исә реконструкция планына кертелмәгән. Лилия Гатина, Руслан Бикмухаметов, Александр Кащеев, Яңалыклар. Әгәр сезнең дә берәр нинди проблема борчы саки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз 51 31 31 номеры тәүлек буена эшли. Кызыксындырган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939 311 31 31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кирип проблемагызны хәл итәргә булышыр, кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәләм хәл ителер. Җир өсте кичү төзелеше дәвам итә. Бик тиздән чаллар хәрәкәте бик күп булган урыннарның берсен куркынычсыз үтә алачак. Төзелеш М7 трассасының 1043 километрында шәһәргә керү юлында булачак. Объектның кайчан файдалануга тапшырылачак безнең сюжетта. Бирдә халык күп йөри, янәшәдә генә бакчачылык ширкәтләре урнашкан, бәхетсезлек очраклары бирдә бер генә мәртәбә булмады дип искә ала чалалар. Шуңа да җир өсте кичүе барлыкка килә шатлыклы вакыйга. Это хорошо, что построили его, слава богу. А так вот переход вот такой, переходите, вот, чуть не сшибли машины здесь. На большой скорости есть? Конечно, большой. Там же сшибались людей, короче, плохо было. Машины ходят, и мы их тоже должны понимать. Они же друг за другом идут. И большие машины, им трудно остановиться. Правильно, правильно, молодцы. Я очень даже довольна. Җир өсте кичүе барлык уңайлыклары белән төзелгән идән катламы чыдамлы полиметр материалдан эшләнә. Баскыч тотынлыгы куелган, физик мөмкинлекләре чикле халык өчен пандуслар каралган. Начар күрүчеләр өчен тактиль күрсәткечләр урнаштырыла. Объектны быелның сентябрендә файдалануга тапшыру планлаштырыла. Тиздән бирдә коймалар урнаштыруга керешәчәкләр. Объектны 2021 елның сентябрендә файдалануга тапшырырга планлаштыралар. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Кищенко, Яңалыклар. Бүгенге шулар иде. Мин Алина Валиева, сезнең белән сау булашам. Игътибарыгыз өчен рәхмәт. Нашествие динозавров. Доисторический мир животных юрского периода. Интерактивный динопарк полномасштабных моделей древних рептилий, окутанных тайной исчезновения. Только до 6 июня в Набережных Челнах. Торговый центр «Палитра».